Сигнал иң ерак һәм кеше аз яшәгән урыннарга да барып җитте. Мәсәлән, Буа районының Яңа Тинчәле бистәсендә нибары бер генә гаилә көн күрә. Шуңа да карамастан социаль яклау органнары йортка кабель сузып махсус приставка сатып ала. Аларның шатлыгын без дә уртаклаштык. Утын ярып, учак ягалар, Казанда бытка пешерәләр. Валерий Кузнецов йортында һәр иртә шулай башлана. Бу Яңа Тинчәле бистәсендә яшәүче бердән-бер гаилә. Я люблю такие деревники. Мин тынычлык һәм табигатьне яратам. Шуңа күрә яшәү өчен әлеге урынны сайладык. Валерий лаеклы ялда күптән түгел хатыны белән тавык һәм кәҗәләр үрчетә башлыйлар, җәен яшелчә үстерәләр. В лес ходим за дровами. Утынга, урманга барабыз, тавыклар, кәҗәләр белән мәш киләбез, тыныч, рәхәт. Мәшәкатьле көннән соң телевизор карарга яраталар, әмма элек бары тик 2 канал гына күрсәткән. 2 канала показывал и все. Надоело его смотреть. Спутник иярченле телевидение урнаштырам дип кредит алырга җыеналар. Хәтта моны белеп алган социаль яклау органы хезмәткәрләре ярдәм итәргә була. Кабель сузып приставка сатып алалар. Когда мы приехали к Валерию Федоровичу, Бер килгәч, хәлләре белән кызыксындык. Спутник тәлинкәсен алырга акчасы юк иде. Социаль яклау органнарына мөрәҗәгать иттек. Бүген инде 20 канал күрсәткән гаиләдә бер мәсьәлә хакында гына бәхәс чыга. Сериал яисә яңалыклар караргамы? Буа районыннан Айгөл Бәдретдинова, Наталья Смирнова, Айрат Насрулов, Яңа гасыр каналы.